Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе Совет хөкүмәте баласы. Сәнгать халыкныкы дигән лозунглар хаким иткән чорда 1937 елда ачыла ул. Аның төп максаты сәнгатьне, мәдәниятне алга сөрү, шул рәвешле халыкны агарту, тәрбияләү. Филармониянең беренче иҗат коллективы 35 музыканттан торган симфоник оркестр. Бераз соңрак Александр Ключерев тырышлыгы белән биредә татар халык уен кораллары оркестры да туплана. 1937 елның сентябрендә филармония кысаларында татар фольклоры кабинеты, хор капелласы оештырыла. Соңгысы ярты елдан татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле буларак колаш җәеп эшләп китә. Шул ук елны филармониядә Казанский җитәкчелегендә эстрада концерт бүлеге дә барлыкка килә. 1940 елда филармония музыка пропаганда эшчәнлеген ныклап җәелдереп җибәрә. Җыр һәм бию ансамбле беренче тапкыр ил буйлап озак вакытлы гастрольләргә чыгып китә. 160 көн эчендә ерак көнчыгышта һәм Себердә 100дән артык концерт бирә алар. Сугыш елларында Татар дәүләт филармониясе республикадагы госпитальләрдә, хәрби частьләрдә концертлар куя. Шулай ук артистлар 17 бригадага бүленеп, төрле фронтларда чыгыш ясый. Сугыштан соң еллар филармониянең күтәрелеш чоры булса, 1960-70 еллар чын мәгънәсендә чәчәк ату дәвре дип бәяләнә ала. Бу елларда яңа яшь талантлар өлгереп җитә, төрле конкурс, фестивальләр уздырыла башлый. Филармония коллективлары даими рәвештә ерак һәм якын гастрольләргә йөри. 80нче еллар ахыры, 90нчы еллар башында исә әлеге бердәм коллектив таркала башлый. Иң элек аннан җыр һәм бию ансамбле аерылып чыга. Соңрак симфоник оркестр үз тормышы белән яши башлый, эстрада бүлеге дә әкренләп тарала. Шуңа карамастан, татарның төп сәнгать йорты бу авыр чорда үз-үзен югалтмыйча саклап кала алды. 2000 елда аның заманча технологиялар буенча яңартылган 600 урынга исәпләнгән үз концерт залы булдырылды. Бүген филармониядә Татарстан Республикасы халык уен кораллары дәүләт оркестры, музыкаль әдәби лекторий бүлеге, Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле һәм Татарстан Республикасы филармоник джаз оркестры эшли.